Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Бүген халыкара тәмәкедән баш тарту көне. Никотинның сәламәтлеккә зыяны турында Римма Әхмәтовадан. 48-нче комплекста берничә йортта фатирларына су баскан. Сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Татарстанның 500-гә якын татар теле укытучысы яңа белгечлек алачак. Укулар Яршалы педагогия университетында да оештырылачак. Бүген халыкара тәмәкедән баш тарту көне, ул ел сайын ноябрьнең 3-нче пәнҗешәмбесендә билгеләп үтелә. Җир йөзендә һәр 10 секунд сайын озак вакыт тәмәке тарту аркасында бер кеше вафат була. 2020 елга бу хәл 3 секунд сайын бер кешегә җитәргә мөмкин. Тәмәке рак һәм тын юллары авырлары китереп чыгара. 100 кат ишеткәнче бер кат күрүең яхшы. Туберкулез диспансерынан Римма Әхмәтова репортажы. Никотин тын юлларында куркыныч авырулар китереп чыгара, үпкә һәм бугаз рагы, тын бетү. Андый кеше ютәлле, какыра, авыр сулый. Сергейга хәзер 36 яшь, тәмәкене 11 яшеннән тарта. Аяныч нәтиҗә күз алдыбызда. Ул көчкә сулыш ала һәм күпкә картрак күренә. Плохо, не надо курить, это очень вредно. Надо как-то бросать. Вы как опытный уже курильщик это говорите, да? Заново я бы сейчас не закурил. Икенче әңгәмәдәшем Хәлим ага 75 яшен тутырса да яхшы формада. Тәмәке тартмагач, аның авыру җиңелрәк уза, ди табиблар. Мин әле кирәк түгел дип санадым. Ни өчен? Бер файдасы да юк аның. Тәмәке тартучылар туберкулездан авыр тереләләр. Бу авыруны юктырган кеше айлар, еллар буе көчле дарулар эчәргә мәҗбүр. Тәмәке кешене дәвалау тагын да озаккарак сузыла. Тәмәке тартучылар шушы туберкулез авыручылар арасында бик күп. Алар инде шул 80%-ларны тәшкил итәләр. Туберкулез мондый авыруларда авыррак төстә бара, озакрак терелә. Аннан соң аның җәрәхәтләнүе дәген соңгы вакытларда калачак. Бүген бөтен дөньяда тәмәкедән баш тарту көне. Сез дә бу кичтә тәмәке тартмаска тырышыгыз. Аннан соң бәлки бөтенләйгә ташларсыз. Римма Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Тәмәкене ташларга теләүче кешеләр Республика наркология диспансерына шалтырата ала. Белгечләр сезгә бушлай консультация бирерләр, кирәк булган очракта дәвалау ысулларын билгеләргә ярдәм итәрләр. Эш көннәрендә мөрәҗәгать итү өчен телефон экранда язылган. 14 ноябрьдән 15-нә каршы төн 48-нче комплексның кайбер йортларында яшәүчеләр өчен тыныч узмый. 48-20 һәм 48-01 йортларында берничә фатирны су баса. Идарә итүче оешмада белдерүләренчә, сәбәпләре төрле. Беренче очракта түбәдә ремонт, икенчесендә трубаларның таушалуы. Теманы Гүзәл Шихапова дәвам итә. Валентина Трункинаны улы төнге бердә уята, подъездагы турбадан су ага башлый. Гаилә 48-01 йортының соңгы катында яши. Мондый хәл беренче тапкыр гына кабатланмый диләр. Вот сколько лет мы живем здесь, и столько лет это бардак этот. Вот 6 лет, наверное, как крышу сделали, еще 6 лет спокойно жили. А так вот все время у нас топит все время. У нас и щиток выбивал, и телевизор горели. У нас это очень давно идет. Су басуның сәбәбе яңгыр диләр шәһәрдәшләр, чөнки су түбәдән аккан. У нас, когда был сильный потоп, чем-то там заливали крышу. Вот, с тех пор нас не заливает. Несколько лет такого не было, да? Вот нынче опять. Мы что, каждые 5-6 лет будем новую аппаратуру, что ли, покупать? 48-01 йортында яшәүчеләр язын әлеге хәл тагын кабатланыр дип борчыла. Шәһәрдәшләр белдерүенчә, коммуналчылар турбаның 8-нче каттагы өлешен ямап куйган, су өстәге каттан ук агып төшкән. Идарә итүче оешмада аварияның сәбәбе турбаларның иске булуында дип аңлаттылар. Аларны капиталь ремонт вакытында гына алмаштырачаклар. Ул исә 2020-2023 елларда гына узачак. 48-20 йортында исә фатирларына су түбәдә ремонт бару сәбәпле баскан. Подрядчылар белдерүенчә, быел 91 көн яңгыр яуган, шуңа эшләр дә озакка сузылган. Объектны декабрь азагында гына тапшырачаклар. Исегезгә төшерәм, мондый очракларда идарә итүче оешманың шикаят белдерү бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Констрой сервис оешмасының диспетчер телефоны тәүлек дәвамында эшли. Белгечләр 54-51-40 телефон номер аша җавап бирәчәк. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Республикада 500-гә якын татар теле укытучысы белгечлекләрен алмаштырачак. Укулар Казанда һәм Чаллыда оештырылачак. Чаллыда белем бирү белән Яршалы педагогия университеты шөгыльләнәчәк. Университет Татарстанның 23 районы белән хезмәттәшлек алып бара. Эш планлаштырылмаган, әмма без моңа әзер дип белдерде ректор Фәйрүзә Мустафина. Бүген барлык мәктәпләрдә дә аналитик эш алып барыла. Дәресләр санын исәплиләр, иң кирәкле белгечләр исемлеген төзиләр. Укытучылар үзләре теләгән белгечлекләр сайлый ала. Шуннан чыгып, сәгатьләр саны да билгеләнәчәк.
Әгәр дә укытучы белемен үстерә генә икән, ул сәгать билгеләнгән башлангыч мәктәпләр өчен 64 сәгать, зур классларда укыткан укытучылар өчен 94 сәгать. Әгәр дә мәгәр укытучы икенче диплом ала икән, ул үзенең профессиясын үзгәртә икән башка белем буенча, ул 250 сәгать укырга тиеш. Аннан да ким түгел. Күбрәк булырга мөмкин, 250-дән ким булырга тиеш түгел. Әгәр районнарда бер белгечлеккә укырга теләүчеләр саны 12-дән арта икән, алар янына университет вәкилләре үзләре барачак. Чаллыда укулар 20нче мәктәп базасында оештырылачак. Әлеге университетка 200-гә якын гариза килгән, шуның 61-е Чаллылардан. Укулар 1 декабрьдә башлана, программалар әзер. Бер яктан да куркыныч юк. Башлангыч мәктәпләрнең укытучыларның квалификациясын күтәрү программалары безнең менә Рәсәйдә күптән түгел конкурс булды, 63 оешма катнашты. Шулар арасында без иң яхшы программалар санына кирдек. Шуңа күрә ачык йөз белән, яхшы программалар белән, яхшы белгечләр белән бу эшне башкарырга әзерләнеп торабыз. Декабрь айынан интернет шилтәрендә тәүлек буе Хызур ТВ мөселман телевидениесе эшли башлый. Тапшыруларны Татарстан диния нәзарәте оештыра. Хәзергә Хызур ТВ интернетта тест рәвешендә күрсәтелә. Яңа елдан ул кабель шилтәрендә чыга башларга тиеш дип хәбәр итәләр безгә Татарстан диния нәзарәтеннән. Балалар өчен дә, өлкән яшьтәге кешеләр өчен, орта яшьтәге студентлар өчен дә хәзер буның өчен аерым тапшырулар булса яхшы булыр иде. Фәкать теге вәгазь итәүне булмасын иде. Анда фәнни тапшыруларда булсын, фильмнарда булсын, мультфильмнарда булсын иде. Күп төрле тармакка калган тапшырулар. Әлбәттә, безнең дә беренчедән исламны өйрәнүгә тапшыруларыбызны юнәлтәбез, аның матурлыгын күрсәтергә, аның өчен дә ниди икәнлеген. Мөселман телевидениесе татар һәм рус телләрендә тигез рәвештә сөйләр дип көтелә. Аны оештыру буенча теләк тәкъдимнәрегез булса, диния нәзарәтенә хәбәр итә аласыз. Никита Кайманов исемендәге кадетлар мәктәбенә 30 яшь тулды. КамАЗ мәдәният йортында шул уңайдан бәйрәм кичәсе узды. 1987 елда 56-нчы комплекста балалар саны арту сәбәпле яңа мәктәп төзиләр. Бүген ул 47-нче номерлы учреждение Советлар Союзы герое Никита Кайманов исемен йөртә. Руководство города постоянно проводили штабы, и они были уже опыты, был строительство и школ, детских садов, и города самого. Поэтому опасений не было, сроки были выдержаны. Школу строили, я еще раз повторюсь, к 1988 году, а детей-то мы набрали в 1987, обучать надо было. 1995 елда мәктәп хәрби профиль ала. Шул елны янгын сүндерүчеләр классына беренче укучыларны кабул итәләр. 9 ел дәвамында мәктәп хәрби патриотик юнәлештәге иң яхшы мәктәпләр исемлегендә. Мне повезло, что я руковожу такой школой, и каждый год выпускается по 60 детей. Ну, соответственно, значит, у меня очень-очень много, когда я буду жить долго-долго-долго счастливо. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бу сезгә искрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж. Успей купить последние 15 квартир от 37 тысяч рублей за квадратный метр в жилом комплексе «Крылатый». Верхняя одежда «Нортвинд» в торговом центре «Арзан». 1-й этаж, павильон 43. «Нортвинд». Качество и стиль. В магазинах «Домашний доктор» скидка 25% на все только 18 ноября в день рождения Деда Мороза. Успейте купить полезные подарки для красоты и здоровья. Грандиозная распродажа. Шубы от 15 тысяч рублей. Выставка-продажа шуб из Пятигорска с 14 по 19 ноября. ДК «КамАЗа».